Сәлем достарым, татар жері нинди була деп сұрасағыз, нәқ міне Филюс Кахировны тыңларға керек. Ул кіші тауышы жыршы ғына түгіл, импровизация ұстасы, юморист һәм менә деген әти кішіде. Үзігіз барысында көрерсіз. Әйдәгіз. Bu şirde doğup üskenler bizge kadar da bit şirge kümme kilip gitkenler her kimge de verilmegendir ul yaşav kukraularga din ömür bu dünyama Kirgen fizikal yuqadı gildir. Филюс, бір вақыт шундай бір ишеткән идем. Мәскәүдә бик күп татар артистлары катнашкан концерт булган һәм шунда ике генә кешегә басып кул чапканнар икән. Берсе Илһам Шакировка, берсе сиңа дип ишеттем. Дөресме бу? Айрым тамашачылар басып кул чабалар, ләкин бөтен зал белән алай ук мактан алмыйм. Филюс, сиңа шулай концертта басып, аягүрә басып алкышлаганнары бармы? Күбесенчә басып кул чабалар инде, бәлки бөтен концертта да шулай азаптан басып кул чабалар инде. Шул мизгелләрдә үзеңне ничегрәк хис итәсең? Концерт буйша шуны көтәсең. Булдырдым дип. Концерт буйша шуны көтәсең. Тамашачылар бассыннар өчен тырышасың беренчедән. Шуңа күрә мин тирләп пешәм бөтен җаным, тәнем белән күпме эштә нәрсә бар шуларны җырны җиткерергә тырышам, бөтен хисләрне җиткерергә тырышам. Эльмира, Филюснең җырлавын сахна артында караганда нәрсәләр уйлыйсыз? Мин инде гел аның өчен борчылам, әйе. Әйбәт кенә җырлап чыксын дип. Күңелегездә, бу минем ирем бит дип сакланып, горурланып тору бар? Әлбәттә. Синең хакта шундый анекдот йөри. Филюс плюска җырламый диләр. Дөресме? Дөрес. Плюска җырлый алмыйм, плюс инде фонограмма дип атала бит инде. Аппаратуралар, ниләр качагында начар була, барыбер үзем җырлыйм. Юк, мәйтәм, мин алай җырлый алмыйм, мәйтәм, мин үземне эшләгән итеп хис итмим. Алдакчы итеп хис итәм, аннан соң мәйтәм, мин үзем иштән мен бит әле шаян, шуңа күрә мин иштән үземне ашый торган кеше. Мәйтәм, мин полный ашап бетерәм дә, теге әйтәләр бит, нәрсә дип. Эш пыша, эшне кашып пишеп бетерәм, шул эш пышу аркасында дип. Шуңа күрә мин түзәлмим андыйга. Һәр вакыт нигә инде аны безнең яраткан җырчыбыз Салават абый да һәр вакыт сәхнәгә әгәр дә мине үзенең концертында чакырып чыгара икән, ул вакыт бер вакытта да фонограммага җырламый торган җырчы дип чыгара инде. Бу минем өчен инде зур рәхәтлек дип әйтим инде. Менә шуны Салават кебек итеп әйтеп тә күрсәтә аласың. Хәзер сәхнәгә чакырасым килә. Якташым, минем иң яраткан җырчым. Моның берсе димим. Иң яраткан җырчым bu җырчы бер вакытта да фонограммага җырламады, һәм җырламаячак та дигән өметтә калам. Сәхнәдә Филюс Кахиров дип куям булай. Үзеңә рәхәт буламы? Шул кадәр мактау сүзләрне ишетте үзеңә. Әлбәттә инде, рәхәт инде. Кемгә рәхәт түгел инде ул мактау сүзләре рәхәт, теге күзгә менә карап әйткәндә мин уяла башлыйм. Бу кадәр үк әйбәт түгел бит инде мин дип, әйме? Ул кадәр түгел инде теге кем әйтмешли бер кызга әйтәләр дип, син бик матур түгел инде бер кыз. Бу кыз инде теге бизәнеп әйтеп чыга да икән, нигә кешеләр алдында инде мин матурмы дип әйтә инде, теге әзрәк нирәк тә акылы да шулайрак кына чамаларак кына инде мин матурмы дип әйтә. Матур кешегә инде ямсыз дип булмый инде, нидә дип бик матур түгелсең дә дип әйтеп булмый.
бүтінсе матур дегеш, өзі көзге қаршына келіп баса да, мату деле. Оха, мату да төйлейінде деп айтады. Фонограммаға жырлау ул шулай ук кемнедер алдау деген сүз бит инде. Ә син тормышта да шулай бер кемне дә алдамаса һәм рәнҗетмәскә дигән принцип белән яшисеңме? Алдашмасқа тырышам. Шунда ук чынын айтып салам. Хатынны алдаган чаклар бармы? Йа, следователь саман ул хәзер. Бер-ике сорау бирә дә мин шунда сатылам. Яны эшләп караган. Алдап маташмысың инде? Йа, алдап маташмам. Алдап караганың бардыр бит, маташып. Баштагы мәлдә, өйләнгән мәлдә инде. Теге монда теге дуслар шакыра әйтәтегендә бакмай. Мин инде эш буенча дигән буласың инде. Дигән буласың, бер-ике тапкыр тотылдым да, ярам әйтәм, булашмыйм инде, әйтәм дөресен, шуңа күрә. Без шулай яшибез. Ә менә тормышта Филүснең сезгә уйламыйча авыр сүзләр әйткәне бармы? Бар. Гафу итәсезме, әллә бу сезнең күңелегездә барыбер каламы? Гафу итәм инде. Тырышам инде үпкәләмәскә. Нишләп шулай эшләдем микән? Нишләп менә булайрак эшләмәдем микән дигән чаклар бар инде. Бар андый чаклар. Ул хатыныңа карата да булырга мөмкинме? Бар, әлбәттә. Мәсәлән, Бар, әйтәм бит мин тиз кызып китәм һәм тиз сүнәм. Шул кызып киткән чакта әллә ниләр әйтеп бетергә мөмкин. начар әйберләр. Әйе, андый ним бар минем. Юк дип әйтәм. Ләкин аннан соң үкенәм. Үкенәм һәм шул тагын әйләнеп кайта, үз-үземне ашый башлыйм шул сүзләр өчен. Ул да килә, кайчагында мин дөрес булмасам, үзем киләм, андый мин генә горурланып, постельдә борылып ятканым юк инде. Менә әйттең бит әле, эштән мине нәрсәдер һәр вакыт тырнап тора дип. Нәрсәләр өчен борчыласың? Безнең җыр сәнгатеннән моң китүенә. Мин аны хәзер моң бетеп бара дигән, бетте дисәң дә була инде хәзер. Моң гомер хәзер модда түгел инде. Модада түгел. Әле мин килгәндә 10 ел элек халык җыры чыгып җырласаң сәхнәгә. Ох итәләр. Ох итәләр иде. Ох итәләр иде. Тамашачы менә турып кул чапканнары, менә хәзер искә төшә ул Вахап фестивалендә чыгып җырлагачтын артистлар да халыкта бик югары күтәргәннәр иде. Тагы да бер 10 елдан нәрсә булыр. Менә шуның өчен борчылдыра. Татар эстрадасына нәрсә җитми дип уйлыйсың? Моңнан башка. Сыйфат. Сыйфат җитеп бетми. Бу төрле яклап караганда да. Һәр яклап. Һәр яклап. Кояш хаман караса да, бөрүк булмый заман җилләре, йолдыз белән йолдыз арасында балкып ята кеше эзләре. Һәркемгә дә бирелмәгәндер ул яшәү күкрәүләргә тиң гомер. Бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгелдер. Филүс, менә үзең дә әйттең, һәм мине икенче борчый торган әйбер, ничек акча эшләргә дигән уй. Һәрбер ир-атны борчый торгандыр инде ул. Ничек акча эшлисез? Акча ничек эшләйбез? Дусым безнең бит инде шул бер эш инде ул җыр. Гастроль. Гастроль, яшерен батырын түгел, айрым ниндидер мәҗлесләргә дә чакыралар, анда да җырлар зур-зур бәйрәмнәр үткәрәләр, юбилярны кытладыңмы, туйманда. Бу инде мин аны яшерен батырын әйтмәйм, мин аны катнашам, аны мин генә түгел, бөтен дөнья хәзер шуңа корылган. Бәлки ул акча юк дип зарланып утырганчы барып җырлап кайту әйбәт әйбердер. Әлбәттә инде ул теге сиңа берсе дә китереп бирми бит инде аны идәренә ятсаң. Әйтик, Филүс Каһировны юбилейга чакырып җырлату өчен күп теләргә кирәк. Дуслар чакырганда инде ул бит һәрбер нәрсә акча белән билгеләнми бит инде. Анда килеп бушка да җырлыйсың. Буштан алып, әгәр дә группа белән зур теге концертыбызны сатып алган чакларда аннан инде 1-200 га кадәр дип әйтәм инде. Менә шулай. Аннан соң төрле очраклар була. Кемнеңдер бик ярата ул сине, бик ярата. Ләкин аның мөмкинчелеге ул кадәр үк. Әйбет. Анда да кайчагында әйтәм, ярый, ул кадәр әйтәм, яраткач бушка да кип җырлыйм дип тә әйткәнем бар. Я ни хакында киметәм инде. Ә син шулай кешеләргә яхшылык эшләп йөрергә яратасың? Үпкәләтүдән, рәнҗетүдән куркам мин кешене. Ничектер, аннан соң үземә кыен булып йөри.
Хәзер бит гомумән артистларны бай дип уйлыйлар һәм гомумән матди ярдәм бик күп сорыйлар. Андый чиракларда нәрсә дип җавап бирәсең? Бөтен кешегә дә ярдәм итә алмыйсың икән? Мин дөресен әйтәм аның үзендә. Миллиардер түгел? Юк, миллиардер, әле миллиардер, миллионер тысячниктә түгел дип әйтте. Нигә төрле чаклар була. Бөтен кешегә дә ярдәм итеп булмый. Әйтик, тормышта авыр булганда Филүс үзен ничек тота? Мәсәлән, акча җитмәгән чаклар буламы? Була, әлбәттә. Бергәләшеп, утырып, сөйләшеп, аннан соң үзеннән үзе ничектер җайланып китә бөтен әйбер. Ярты ел элек мин сиңа шалтыратканнан соң, әйдәгез тапшырышыбыз дип син әйткән идең. Фатирымда әле ремонт бара, әйдәгез соңрак төшерергә әле дип әйткән идең. Менә ремонтны ясап бетергәнсез, Аллага шөкер, бик матур. Ремонт ясаган чагында гадәттә парлар талашып бетә дигән сүзне ишеткәнем бар. Сезнең ничегрәк булды? Безгә дә шулай дип әйттеләр. О, ремонт башландымы? Бетте инде. Хәзер белән нәрсә эшләп кенә бетерсен инде дип әйттеләр. Менә эпи тотып әйтәм инде. Эпи истедиләр. Менә бер талашуга килмәдек. Ремонт ясаганда гадәттә ир белән хатын талашып бетә. Без бер дә талашмадык. Безгә аны әйтәләр инде, дуслар да. О, хәзер инде сез ничек әйтәләр, до развода дойдете диләр. Аерылышуга җитәсең. Без инде неужели шуннан да шулай дип уйлап йөридек, ремонт башладык, ремонт бетте. Тагы да дуслаштык. Без Филүс белән бер-беребезгә карыйбыз да, кара әле без бер мәртәбәдә талашмадык бит. Без ничектер җайлап кына икебез магазинга барып, бөтен әйберне икебез сайладык. Сез күбрәк үзегезгә ошаганны сайларга тырыштыгызмы, әллә ирегезгә? Юк, икебезгә дә ошаган. Сәхнәдә син шул кадәр акыллы, тәртипле булсаң да, белүемчә син тормышта бик мәзәк кеше, пародияларда күрсәтергә яратасың, төрле кызык хәлләр дә сөйлисең. Мәсәлән, синең үзеңнең иң яраткан берәр җырыңны Илһам Шакиров кебек җырлый аласыңмы? Әлбәттә инде җырлап була, әйтик, нинди кайда син дигән җыр инде, кайда син? Кайда син, тавыш бир яшьлегем юлдашы, бергә бетергән юлдашы. Кайда син, тавыш бир, кайда җанымны. Аны җырлап бетереп булмый инде. Шуңа теге ул Илһам абыйның соңгы еллардагы теге күбрәк күрсәтәбез инде. Чөнки яшь чагындагының тавышын бәлки күрсәтеп тә булмыйдыр, чөнки ул андагы белмим, андагы югарылык, андагы башкару дәрәҗәсе бер кем җырлап була. Кайда син, тавыш бир, яшьлегем юлдашы, бергә бетергән иң тәүге юл башы. Кайда син, тавыш бир, кайдам сау Айдар инде шунда. Айдар үзе дә шаккатыр иде. Мен аңа күрсәткәнем дә бар. Без теге Себер юлы дигән ни белән проект белән чыгып кергән Себергә. Шунда үзенә күрсәткән бер сораган да, әйтәм, Айдар абый, син ачыламыйсың, үпкәләмисең, әйтәм, мин шулай кайчанда күрсәтәм. Һәм ничек җавап бирде сиңа? Юк, әлбәттә, Филүс. Юк. Бигрәк тә син күрсәткәч, миңа рәхәт инде, миңа рәхәт. Ул менә сәхнәдә бик җитди, бик акыллы. Сәхнә артында ул гел мәзәкләр сөйли. Өйдә ул нинди? Өйдә генә бит инде аның чын йөзе. Бик шаяручан дип әйтмәстем мин аны. Гадәттә ул җитди. Димәк, ул һәрвакыт нәрсәдер уйлап йөри. Уйлый, ул бик күп уйлый. Синең бармы менә шундый гадәтләрең, менә моны бетерергә кирәк, менә моны үзгәртергә кирәк. Тышкы кыяфәттән ул. Әйтик, менә Дамир Сабиров колакларын турайтып куйды. Синең бармы менә берәр шундый сыйфатың, менә моны үзгәртергә кирәк дигән. Ну, ул теге кыяфәттә булырга мөмкин. Уртак ни бардыр инде бөтен артистларда да теге бераз фигураны ябыктырасы килә инде, аз гына ниләрне, буыннарны кабартасы килә, андый нәрсәләр дә бар инде. Гомумән теге әзрәк спорт белән күбрәк шөгыльләнергә. Шөгыльләнәсеңме соң, берәр нәрсә эшлисеңме? Шөгыльләнәм. Футболга йөрим, ниләргә әле менә күрдегез, велосипед алып куйдым. Әле шуңа шатландым. Мин машина алганга да велосипед алуга күбрәк шатландым. Турник алып куйдым хәзер үземә. Турникта үз весыңны күтәрүдән дә яхшырак нәрсә юк ди. Менә ничек тә булса, хәзер бит 30дан соң барыбер үзеңнең тышкы кыяфәтеңне карарга кирәк.
Филюс дигәч тә, күңелегезгә нинди уйлар, нинди сүзләр килә? Филюс инде ул минем сулар һавам. Мин аны бик нык яратам. Һәм ул аны белә үзе дә. Birimiz usalıraq, birimiz yumşağıraq, birimiz tege aldanıraq göre bile turgan, birimiz mındıraq degende türlü şey indi. Birimiz акыллырак. Ay, birimiz akılıraq, birimiz Акыллырак дигәндә син үзеңне күзәтәсең, хатыныңны. Көбрәк хатын, наверное, акыллырак. Дөнья караганда хатын кыз бит инде барыбер дөнья көткәндә ул әни буларак ирләр бит инде ул хатынның иң зур баласы. Мин шулай дип карыйм инде. Шуңа күрә. Демәк, хатыныңның эш малай. Эш малай аны. Мин зур малай. Тыңлыйсыңмы соң? Тыңлыйм. Тыңламаган чаклар да бар. Тәртипсезләнәсеңме? Сүзендә торган чаклар бар. Тәртипсезләнгән чаклар да бар. Уенчыклар алып бирәләрме? Юк. Гомумән син балаларың белән рәхәтләнеп уйнап йөрисең. Йөрим. Алар миннән төшми дә инде. Гомумән бала туу ирегезне үзгәрттеме? Үзгәртте. Гаиләгә күбрәк игътибар итә башлады әйе. Характерын үзгәрттеме соң бала? Үзгәртә. Барыбер йомшаграк була. Бәлки күбрәк көлә башлагандыр, күбрәк шаера башлагандыр. Шулай. Хатыныңа сюрпризлар ясыйсыңмы соң? Гел үлем әйтәм, ничегрәк әйтәм берәр сюрпризлар, ничегрәк эшләргә дип. Вакыт кына җитеп бетмәсен соң инде, әллә белмим, әллә фантазиям көчле түгел. Димәк, хатының сорамый инде. Хатын минем сорамый, ул якка. Бер вакытта да теге миңа шуны алыйк, теген алыйк дигәне юк, менә шуннан әйтәм. Белүемчә, Эльмира әле ул сезнең группаның администраторы да. Бу ни өчен шулай? Акча ышанышы кулларда булсын өченме, әллә инде кирсенчә син контрольдә булсын өченме? Монда инде ышаныч та, терәк тә, Сине дә караучы, ашатучы да бар. Ай, ул яклап та, төрле яклап та миңа уңайлы. Уйладык та инде нәрсәгә Филюскә инде хәзер кеше алырга, администратор. Мин үзем дә эшли алам әйе. Ялганмы юллар, ялганмы уйлар, юлларда күзем сүнгән бар утлар. Кайдан эзләргә, кайда эзләрем, язмыш ник сукты тезләргә. Солар кирәк акмый беләм мин. Язмышымда язганны күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле. Хатының көнләшеп кесәләреңне, телефоннарыңны актарамы? Юк, кесәләрне актарганы юк, чөнки миңа калса. Анда берәр дә юк. Анда берәр дә юк. Чөнки хәзер бөтенләй бер телефонда. Ай, Менә телефон ятканда берәр сообщение киләме? Ну, яна бит инде телефон, шунда карап алырга мөмкинмен. күз карашыннан сизәлер дип уйлыйм. Кайчаганда без бит барыбер иратлар, без бит инде бары теге. Карыйсыз? Ай, яз җитсә бигрәк тә инде. Ничек дип ул табигать инде ул. Нәрсә эшләсәң дә, монда да кызларга карап куйсаң, ул синең арттан бара. Мин аны сизәм. Ул сизгәнне мин сизәм. Шын ират кеше ул гомумән хатын кызга карарга тиеш. Ират кешегә түгел бит инде. Әлбәттә. Күзе төшәдер инде. Белмим. Әйтик, ире шулай читкә караган чагында, хатын кыз үзен ничегрәк тотарга тиешсең? Бөтен ират та осат кына менә шулай әйтә. Ират өчен ул нормаль күренеш ди. Хатын кыз нишләргә тиеш? Хатын кыз нишләргә тиеш? Түзәргә тиешме? Түзәргә тиеш дип. Күз юмарга тиешме? Әллә үзен әлбәт итеп күрсәтергә тиешме? Беренчедән, Ире бүтәннәргә карамаслык итеп. Ират барыбер үзен кулда тотарга тиеш бит. Шулай бит инде. Әлбәттә. Ул табигать дип әллә кая чабырга әйтеп бетәм бит. Менә әллә кая теге кемдер артына чабырга тиеш түгел инде. Ул синең янында хатының бар. Күңел генә китә. Ул теге күз. Безнең бит шундый күз дигән нәрсә бар. Ул бит ышкындырмый бер диде дә.
Әйттең бит әле менә һәр көннең кадерен белеп яшәргә тырышам. Ничек була ул көннең кадерен белеп яшәү? Уяндың, бәхет. Менә бер генә 5 генә минутка уйланып утырсаң да, утырдың 5 минутка сәламәтлек бар. Менә киресен, менә күз алдап кына карыйсың, әйбәт, киресен теге әгәр дә менә булай булса, хәзерге моментта безгә бик авыр булыр иде. Алла сакласын, әйтәсе генә килми. Менә шуны гына уйлап куйдым, шул җитә. Без әле яхшы яшибез, без әле тыныч яшибез. Торырга җир бар. Торырга җир бар, әйбәт, балаларыбыз бар. Бу шулай ук зур бәхет. Кемдер өчен җитмәслек бәхет. Шуңа күрә шунда бәхетне тыйып аласың. Әгәр дә үзеңне, менә тагы да яхшырак яшәп була бит инде. Менә җитми бит, җитми дип әйтсәң инде, син үзеңне бетерәсең инде. Менә булганына шөкер итеп, киләчәгенә әкрен-әкрен генә өмет итеп яшәсәң, менә шунда бәхетнең иң тәмлесе. Әйтик, кухняда Филүскә ярарга тырышып, нәрсәләрдер әзерлисезме? Нәрсәләр ошарга ярата ул? Бүтін әзірләгән ризыкны ул ашый, яратып ашый. Мин инде теге үземне бик оста хозяйка дип әйтмәс идем. Әллә нинди эксклюзивный блюдалар мин бик әзерләй белмим. Филүс инде авылда үскәч, ул теге бүтән әйберне ашый торган кеше. Инстаграмны алып барасыңмы? Менә интернет кешесе ул аерым кеше була. Ул һәр дөньясын ул төшереп бирә, уйртан уянды, төшерә, барып җуынды, менә җуындым, төшерә, менә шундый ризык ашыйм, менә тырнагымны кистем, менә киттем, шәшемне ясадым, менә ул машинага утырдым, күзгә кардым, матур икәнне күрдем дә тагын сезгә төшереп җибәрдем. Мин андый кеше түгел инде, белмим. Монсы ремонт. Яңа өйдә шулай инде. Мин генә түгел, монда күршеләрдә ремонт ясый. Кая гына күчсәң дә, кая гына барсаң да, күршең дреле белән барыбер сине таба дигән сүзме. Менә шулай итеп, күбрәк шулык хатынга кайтабыз инде. Ул менә минем өчен чөреп, яздырып, мин ниндидер концерттан соң теге була бит хисләр белән утырасың, яхшы концерт яхшы үтте, кимчелекләр бар, ләкин алар төзәтерлек. Ни дип шулай утырганда тамашачыларга рәхмәт әйтергә дә телефонны тотып керә дә, әйдә, рәхмәтләреңне әйт дип. Сезгә олы рәхмәтләремне белдерәсем килә. Шуннан да бик җылы каршы алдыгыз. Концерт буе безгә көчләр биреп утырдыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашулар насыйп булсын. Менә шушы чәчкәләрегез өчен, җылы алкышларыгыз өчен, җылы мөнәсәбәтләрегез өчен һәммәгезгә дә рәхмәт әйтеп башлыйм сезгә. Киләсе очрашулар тизрәк насыйп булсын. Бір қызық искә килеп төште, Актаныш, менә син бит Актаныштан. Актанышта анда бит инде ничек дип әйтим, ул миңа калса аерым бер республика сыман ул. Ул Татарстанда түгел, ул Башкортстанда түгел, менә аерым яшәп яталар алар ничектер. Аларның анда бит халык бераз горурлырак, алар ничек дип әйтим, таләпчәнрәк алар. Ләкин шуңа карамастан үз эшләрен әйбәт эшлиләр алар. Һәм концерт белән бардык Актанышка инде, матур гына үтте концерт, халык миңа әйттеләр инде Актанышка барсаң, анда халык инде бик таләпчән итеп концертны карыйлар инде, җиренә җиткереп бетермәсәң, аларга ошамый инде дип. Мин инде ничек булдыра алам, шулай тырыштым. Һәм концерт матур гына үтте. Шулай ук концерт азагында халык торып басып, кул чапты, күңел булды. Һәм гримеркага кирдем дә, өстенә алыштырам, бер абзый килеп кирде инде. Кирде дә, Филүс, концертың әйбәт булды. Шулай әйтим, халык каршылады, Актаныш халкы булай каршы алгач әйбәт инде ул. Бу кадәр кул чапканнар юк әле. Илһам Шакировтан башка. Дебрәк шулай яшәй инде бу. Мен инде хәзер мәйтәм, бу миңа инде приговор чыгарам икән инде. Ни, мәйтәм, бер карасаң матур гына сүзләр дә әйтеп куя. Шулай дәвам итүне телим. Җырларың, яңаларын да эзлә, искеләрен онытма. Әле кем икән дә белмим бит. Шул сиңа уңышлар, диде дә борылып чыгып китте дә, яңадан кергән. Масаймайымы? Дип менә шулай чыгып китте.
Кім екенін білдің мүсін? Жоқ, ол ғади тамашашы, ол мен аны кім екенін де білмедім. Оңашылды. Жаңа көре қадір масаймасқа тырышам енді. Адам баласының һәр кемгә дә яхшылык эшләп йөрергә мөмкинлеге юк. Ләкин бер кемгә дә начарлык эшләмәскә мөмкинлеге бар. Исән-имин булыгыз. Пока-пока. Нишә тапкыр күзәләрне күреп, мин минутлы сискә исердем, айнадым да сөелеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ла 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 ла